Телефоннарыгызны үземнекендә алганда сезгә әйтеп куймам. Сезне төшерергә Нурифә апа күбрәк. Поняла? Сүндереп. Сумкаларны да кыйналып. Килеп җитә бит, хәзер. Ул вакытын белә. Әле укыдым. Гаепләүчегә таләпләр язма рәвештә булырга тиеш әйбер ди. Шунда бит аны дөрес язып килә микән бит? Гаепләүчеләргә, гаепләүчеләргә нинди сүзләр белән мөрәҗәгать итәргә, шуларны өйрәнеп тотарга. Суд тәртибенә. Иркен сөйләшә Рәхәт түгел ул. Аннары аны өстәлендә шул вакытта. Бара Гөлүсә, монда элек чыгыш ясап торган әйбер бар иде. Мин Русиядә укыганда басып ясады, бу кирәк түгелме? Хәзер утырган килеш кенә. Утырган килеш кенә ярар. Сорыйм ана. Теге алай дип нигә мәгънә әйтми. Шуның әле. Монда билгеле Мин авыр бәйлеме иткергә алсам, итмәсә, ни, хронический бронхит. Килеп килеп тора. Автобусларда курка башладым, кешеләр иң кечкенә кызып яши, китермәскә тырышып. Кызлар, кызлары кислород тутыра, икенче ай өенә кайткач та. Беренче группа бирделәр, кислород та җитми. Бер җир авыртмаган кеше. Өч ай яттырган. Вообще, тишек тишек Капланса ярыймы? Эй, җибәрмәсәк тә булмый. Җибәрмәсәк тә була. Тагын бер кирәк булса. Эй, эй, бит Алкайда. ИГИЛ. Юлда әйтәсең, Аллам. Хәзер Макрон белән Макрон белән Макрон дисәк ярый. Макароннан. Макрон Крым бөтен хәзер. Макрон Франц, Макрон Франц президенты, менә шуны да бөтен хәзер. Махсус куялар баланы. Короче, син анда да белә. Махсус куя синең шунда бит. Или безләр бутыбыз дип өметләнә. Мин алмасайым бит. Нәшрият директоры. Ну, мин diyor, Син безнең авылдашларны иртә белән куйган әйберләрне укыйсың, бөтенесен язучылардан яхшырак беләсең. Ә пьесасы беренче булса да, тегеләр беренче түгел була. Сценарийлар бер язган клубта, ул нигез язып тора. Укыган бит инде ул азак булгач. Скульптура училищесында. Гарәп кем ул элекке нәшрият директоры булды. Шул ник монысына әле бер көнне хатыныгыз җибәргән икән. Миңа карап бирегез, китапка чыгардыкмы, анализлап, дөресләп, тегеләй болай. Әйтәм, Марат Закир утыра бит. Марат Закирның телефоны бирде, нәрсә булып беткән. Укымый, Марат миңа җибәрә, белмәсә, кире. Миңа да итеп каташтырып, миннән егетләр Үзе зарплата ала инде. Егетләр Марат белән сөйләшеп ничә мин витамин безнең бераз балалар егетне карап Марат эшләми, кешегә җибәрә. Тышкы эшләрдә. Бүген күп кешеләргә әйбер язылды. Ул бит берәр китап җибәреп бирә, күбесе. Һәм сиңа рәхмәт әйтмиләр, үпкәлиләр замечаниеларына. Әй шул, һәм үстәгән шул, шундый рәхәт. Юк, шунда инде мактамаса, төзәткәнгә рәхмәт әйтмиләр, ә тәнкыйтьләп җөмлә әйтсәң, шушылайрак итеп киләчәктә дисәң, катышмады ясыйлар. Данил мине бер тотасы китеп, союздан шушы сүзне әйтте кеше. Шатлыклары дигәннән аларны. Авылда 30% кеше бүгенге көндә шигырь яза. Көн саен шатка куялар. Бәйрәмгә чыксам, 300 ел авылда мине чакыралар шигырь кичәсенә. Юк, әйтәләр икән, Рифәт әкә менә аңлайбыз да, менә монда ичмаса кемнең бозавы бозавын, Айсиләр бозавын, кемнең тавыгы белән бөтенесе күреп торасың дип сөйләшеп торалар икән шушы. Бер апа бар, ул көне ул авырый диде. Тоже минем нәсел ул, безнекеләр барысы да яза. Менә көне буе иртән торгач нәрсә өендә бар, бөтенесен язып тора. Нәрсә пешергән, ире кая киткән, тавыклары ничә. Гариф Амани дип атала. Әй, шундый кешеләр шундый күп бит. Менә бу блогерлык киткәч бигрәк. Гариф абый Ахуновдан чыгып әйтәм. Әй, аңладым мин. Гариф Амани дип атала. Әй. Шундый киткән инде, аңламадым. Аның 40 томлык көндәлеге бар Гарифның. Әй, басылмаган. Кызлар бастырасың инде аны. Бастыралар. җәмәгать! Бүген инде без монда Идел журналы һәм Татарстан Язучылар берлеге каршындагы Татарстан әдәби суды утырышына җыелдык. Бүген безнең дүрт гаепләүче авторның каһвә темасына язылган әсәрләре каралачак. Ләкин аларның гаепләүчеләрнең икесе биредә, Алинә Хәбибуллина һәм Айгөл Абдрахманова, калганнары икесе җитди сәбәпләр буенча бүген катнаша алмый. Шулай да яклаучы алар белән аларның фикерләрен сезгә ирештерер, аларның яклар дип ышанып калабыз. Әлеге эш инде 2022 нче елда иң беренче эш, каһвәчеләр эше буларак тәкъдим ителәчәк. Ә хәзер суд процессын башлыйбыз. 13 сәгать тә 2 минут. Басыгыз, суд керә. Утырыгыз. Яргулауны башлыйбыз. Яргулау дип әйттем. Суд урынына безнең бик борынгы сүзебез бар. Яргулау. Яргу, шуннан килеп чыга ярлыкау. Яклаучыны да ярлыкаучы дип әйтелә. Ә казыйны яргулау, менә бу яргулау утырышы. Алга таба бу сүзне кулланырга мөмкин булыр дип уйлыйм мин, суд диясе урынга. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге һәм Идел журналы каршындагы Тикшерү комитеты шикаятенә таянып, бер төркем яшь иҗатчыларның каһвә темасына язылган әсәрләренә карата Татарстан Әдәби суды тарафыннан, әдәби яргулау тарафыннан җинаять эше кузгатылды. Әлеге әсәрләр Каһвәчеләр эше дип исемләнгән. Идел журналының февраль санында ул дөнья күрде. Хәзер гаепләнүчеләр белән танышабыз. Айгөл Габдрахманова. Син каһвә хикәясе авторы. Алинә Хәбибуллина. Рестретто хикәясе. Ильвина Миңнуллина, Каһвәле синле мин хикәясе. Ләйлә Фаяз Үпкәләдем сиңа шигыре. Утырыгыз. Җинаять эше белән танышу, таныштыру өчен сүз гаепләүче Рифә Рахманга бирелә. Рифә ханым, рәхим итегез. Утырып уку җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Мин әзерләнеп, махсус әзерләнеп килдем, язып. Хөрмәтле суд һәм аның барышында катнашучылар! Мин каһвәчеләр эшендә әдәби суд тарафыннан махсус куелган гаепләүчемен. Әмма яшь каләм ияләрен төркем буларак хөкем итәргә кирәк дигән карашта тормыйм. Әдәби әсәрләрне авторларыннан төркемгә берләштереп тикшерү Татарстанның яшь язучылары эчендә әдәбиятка зыян салуны, гомум әдәби хәрәкәтне эчтән таркатуны үзмаксат иткән төркемнәр бар дигән гаять тә куркыныч фикергә алып чыгарга мөмкин. Хикәяләр белән шигырьне берләштереп тикшерүне дә уңай күрмим. Шигърият, әгәр поэтик текст ачыктан-ачык плагиатлыкка корылмаса, күп төрле кабатлау-кабатлануларны, бигрәк тә тасвирлау объектының уртаклыгын җиңел күтәрә. Әлбәттә, аның бу сыйфатыннан файдаланып, поэзиябезгә бернинди яңалык алып килмичә иҗат итү гадәти бер күренешкә әйләнеп китә икән, югары сәнгати кимәлдәге оригиналь әсәрләрнең кыйммәте кими, әдәби табышларның, яңалыкның авторы онытыла, аның уңышларын башкалар кабул итә, икенче берәүләргә мәртәбә, шигъри ат алып килер, бу факт икенче берәүләргә шигъри мәртәбә, ат та алып килергә булышырга мөмкин. Мин, объектив гаепләү тарафдары. Ләйлә Фаязның укырга кызыклы гына, ирекле формадагы, әдәби алым чараларының төрлесен кулланып язылган, әмма шигъриятебез өчен аерым алганда артык әһәмияте булмаган Үпкәләдем сиңа әсәрен хикәяләр янәшәсендә тикшерү кирәкмәслеге аңлашылды инде. Гомумән, шагыйрьнең программ әсәре булмаган, яисә укучыга нык тәэсир ясамаган кече күләмле андый шигыре иҗат Иҗатын гомуми планда ачканда, аңа хас төп сыйфатларны билгеләгәндә яисә әлеге сыйфатларга ия булмаган әсәрләре дә барлыгын күрсәтергә кирәктә генә махсус телгә алынырга тиештер. Югыйсә, ниндидер бер шигырьнең иҗаттан аерып алынып хөкем ителүе авторга мәртәбә генә. Инде текстның үзенә килик һәм шуны билгелик, анда каһвә эчемлеге фикер этәрелеше өчен ситуация тудыручы деталь булып тора. Әлеге ситуация, бәлки уйдырма, бәлки артык иркә кызның үз тормышыннан алынган факт. Моны ачыклау кыен һәм бу мөһим дә түгел. Үпкәләдем сиңа, бүген иртән артык кара каһвә, суык. Шушы юлларны укучы кыз үзендә артык игътибар таләп итүчән, иренчәк, кофе килмичә йокыдан да тормый, сөйгәне бары тик ул таләп иткәнгә, дежур рәвештә генә эчемлек ясый дип тә, башкачарак та уйларга мөмкин. Әмма шунысында шик юк, яшьләр арасы суынган инде. Алдагы юллар да шуны сөйли, Китәм! Китәм бөтенләйгә, җылы иркә җәйгә, Хакым бар бит сиңа үпкәләргә. Күренә ки, лирик мин элек хәзергә караганда да уйсызрак, рәхәтрәк яшәгән. Әлеге эчтәлек планында да башкача да бәйләнерлек урын күрмим. Менә шуннан соң кыз сөйгәненнән киртәләргә юлыктырмавын, туктатмавын үтенә. Беренчесе артык әлбәттә. Юлыктыру сүзе текстның мәгънә логикасына зыян сала. Татар аңлатмалы сүзлегенә мөрәҗәгать итик, юлыгу, көтмәгәндә берәр кешегә яки нәрсәгә очрау, туры килү, кагылып узу, юл уңаена кереп чыгу, Нәрсәгәдер тап булу, эләгү, тару, барып җитү, адресат кулына керү. Димәк, йолуы, кеше очраклы рәвештә тараган эш-хәл яисә тап булган әйбер икән. Кешегә бүлмәдә каршылыкка очраклы рәвештә тарыт әле мине дип әйтү хата килеп чыга. Кемдер сине тарытса, бу очраклы булмый инде. Һәм әйтергә кирәк, кызга киртәне корырга мөмкин. Анда да катгый куелган ниндидер шарт рәвешендә генә. Тәрәзәдән ыргытсаң, күлмәкләрен чыгарып ташласаң, бикләп чыгып китсәң диярсез, әмма боларны да башка сүз белән атау отышлырак булыр. Җитмәсә, шигырьдә егетнең ярына киртә корырга җыенмавы ап-ачык күренә бит. Ул хәтта вәгъдә арты вәгъдә биреп ташлый. Юкса кыз аңа бернинди зур гаеп ташламаган. Хәтта китәргә теләген теләвенең гап-гади сәбәбен, кофены сөт белән ясамавы икәнлеген әллә никадәр аңлаткан. Инде аптырагач, Аңла, зинһар, соң кат кабатлыйм, сөтле каһвә таләп итә күңел, дип ярсып кычкырган кебек ул. Күңелгә шундый көлке сорау килә, чыннан да, бүгенге ир-егетләр инде сүзләрнең туры мәгънәсен аңламый башлаганмы? Кызлар алар кофены сөтле ясамаган өчен генә дә аерылышамы? Шулай итеп, автор, һичшиксез, лирик дип уйланган шигырь миңа юмор ягына борылгандай тоела. Уйламыйча укыганда, уңышлы гына күренгән әсәрне җыентыкка керткәндә, күпмедер камилләштерергә, һич юк аерым сүзләрен алмаштырырга, әсәрне мәгънәле итәчәк син мине аңларга, хәтта ишетергә теләмисең, чынлыкта мин сиңа кирәк түгел дигән идея калкып торырлык үзгәртергә кирәк. Алинә Хәбибуллина тәкъдим иткән Ристретто хикәясенең композициясе, тәмамланышы мине канәгатьләндерә. Шунлыктан иң башта үземне, соңгы вакытта бигрәк тә яшьләр, кайвакыт журналистикадан әдәбиятка килүчеләр кул астында борчыган якларга, әсәрнең сөйләменә тукталыйм. Азатның гәүдәсенә чыккан төшенкелек билгеләре. Кием эчендә гәүдәдән төшенкелекне ничек күреп була? Һәм ул ничек караңгылыкны яра ала? Гәүдәнең төшенкелек билгесе нәрсә ул? Хәтта поэтик әсәр өчен дә артык уңышлы метафора түгел бу. Проза исә мондый сыфатлауны, гомумән, кабул итә алмый. Әлеге гыйбарәне аңлау да, күз алдына да китерү мөмкин түгел. Инде үзем лексик берәмлекне аңлатып карыйм. Төшенкелек ул, халәт билгесе. Беренче чиратта күңелгә, тавышка һәм иҗтимагый фикергә хас. Тавышның түбәнлеген, ә калган икесенең боеклыгын, кимсенүен, өметсезлеген Аңлата. Аны гәүдәгә карата хәтта читләтелгән мәгънәдә дә кулланып булмый, чөнки ул предмет билгесенә әйләнә алмый. Мондый каш ясыйм дип күз чыгаручы җөмләләр урын-урын текстны бозып тора. Хәтта укучыны тел матурлыгы белән әйдәп алып китергә тиешле әсәр башында ук бар ул. Әйтик. Биек үкчәле түфлиләрнең тавышы дигән гыйбарәне кабул да иттек, ди. Хәлбуки ул, түф, түфли үкчәләренең тавышы булса матуррак һәм дөресрәк. Ә менә биек үкчәле түфлиләрнең тавышын яңгыратып, озын буйлы, җирән чәчле кыз килеп утырды җөмләсе тупас хата. Бердән, түфлинең үзенә тавыш чыгару сыйфаты хас булып чыга. Яңгыратып атларга барырга мөмкин. Җитмәсә, әлеге рәвеш утыру эш-хәлен ачыклый алмый. Тагын бер тыңлагыз, түфлиләренең тавышын яңгыратып килеп утырды. Кызның түфлиләренең үкчәләрен шакылдатып килгәннән соң, урындыкка утыруын әйтергә кирәк. Югыйсә, үкчәнең урыны түфлидә түгел, кешенең арт ягында булып чыга. Шушы ук абзацта урындык буйлап тамыр җәйгән манзара турында сүз бара. Манзара, күренеш дигән сүз. Бу җөмлә шулкадәр тупас күзаллана, әйтерсең утыргычтагы кешенең, кечеме, башкамы, йомышы тирә-якка таралып эзсез агып китә. Егет белән кызның очрашу вакыйгасын бу дәрәҗәдә ямьсезләргә ярамый бит инде. Хикәяләүченең шул чакта эспрессо да әллә ни ярдәм итә алыр дип уйламыйм дигән бик йомшак җөмләне дә коры һәм дорфа санавы шаккаттыра. Мондый сүздән бариста хәтта аңын югалтыр кебек. Җитмәсә, аның ялгыш чайкалган кайнар чынаяклары, искә алыйк, кайнар эчемлек түгел, Камиләне яндыра яза, пешерми, яндыра. Эх, автор, әллә кайчан гына бер белмәгән егетләргә бу дәрәҗәдә юхаланып эндәшергә горурлыгыбыз кушмый иде безнең, ә сез инде матур сүзне дә тупаслыкка саныйсыз. Алга таба андый кычкырып торган стилистик һәм мәгънәви хаталарның саны арта бара. Прозада һәр әдәби деталь, һәр сүз текстка урынлы керергә тиеш. Автор сөйләменең, геройларыныкыннан аермалы буларак, бары тик әдәби язылышта гына була ала. Әйтик, ни өчен сез тидерү, тидерү кебек һәркемгә аңлаешлы төшенчәне шәхсиме, җирле сөйләштәгечәме тигерү дип язасыз? Гомумән алганда, хикәя миңа интернеттан алынган кофе төрләренә аңлатмаларны бер сюжет кысаларына салу кебек тоела. Ул кофе төрләренә яшерен реклама рәвешен ала. Бу фикерне аның отышлы чишелеше генә үзгәртеп җибәрә. Хикәяне укып чыккач, мәктәп укучыларының иншалары һәм интернеттан да алынган каһвә төрләре турында русча һәм инглизчә язмалар белән таныштым. Аларда эчемлекне сәнгати сурәтләүләрне гаять күп очраттым. Каһвә эчкәндәге күренешләрне, хисләрне, эчемлек хакындагы фикерләрне үзәккә куеп, кафедагы танышлыкларга бәйле күп санлы хикәяләр, повестьлар иҗат ителгән, нәфис фәнни рефератлар, сөйләмгә өйрәтү текстлары язылган һәм мәктәпләрдә, югары уку йортларында ул темага кызыклы хикәяләр, иншалар, диалоглар иҗат ителгән. Бигрәк тә инглиз теле укытучылары сөйләм телен үстерү минутларында каһвә темасын җанландыралар икән. Әлбәттә, бер үк мотивка текстлар Шушы дәрәҗәдә күбәеп киткәч, алар арасында бер-берсен кабатлаганнары да күбе арткан. Яңа язылганнары эчендә нәкъ менә анда гына, кофе мотивына гына иҗат ителгән яңа сүз дип әйтерлекләрен табу кыен. Бәлки мөмкин дә түгел. Кофе, кофе исемнәрен, төрләрен, авторлар кебек яңгыратыр өчен бер танышымның иншасыннан өзек китерим. Иртә Минем өчен төзелмәгән, төелмәгән, кыздырылган капучиноның тәннәргә үтеп кергән, башларны исерткән әчкелтем дә, татлы сөт тәменә дә тартым хуш исләр ул. Ароматлаштырылган кофеда андый ис юк. Һәр иртә эспрессо, латте, мокка эчеп куясың да, кәефләрең күтәрелә, яшисең килә. Күбекле кофе эчми торып, һичкем хакыйкатьне аңламый, дигән Шәех Габделкави. Каһвә безне кырыс, җитди һәм фәлсәфи итә, дигән Джонатан Свифт. Шулайдыр, Хәбибуллина хикәясенең дөньяга килүе дә шуның белән бәйледер. Каһвәгә һәм аны яратучыларга кагылышлы дистәләрчә китапның кыскача эчтәлеге һәм аерым әсәрләре белән ныклап таныштым. Әмма барлык хезмәтләрне үк карарга вакыт җитәрлек түгел икән. Моңа хәтта бер ел да җитмәс иде. Шушы күзәтүләрдән соң мондый нәтиҗәгә килдем. Бердән, әдәбият өчен бу тема яңа түгел. Икенчедән, Рестретто укыган әсәрләреннән, тасвирлары һәм фикере белән Наталья Крайнер язган Обязательно, наверно, наверное, может быть ны искә төшерә. Шул ук вакытта ул Макс Фрай төрле фәлсәфи фикерләргә алып килгән һәм геройлар тормышыннан үзенчәлекле зарисовкалар рәвешендәге әсәрләрдән туплаган Кофейная книга исемле бик данлыклы китап хакында уйлата. Крайнердан алынган һәм интернетта да интернетта тарайтылып яисә киң формада цитаталар рәвешендә таралган юлларны әлеге җыентыкка аннотация рәвешендә биргәннәр. Таныштырыйм, кыскача гына өзеп алдым. Эспрессо, это жизнь. Горчит, но бодрит. Капучино, это влюбленность. Сначала терпко, потом сладко и легко, а на поверку вся та же жизнь. Латте, латте, это мечты, эспрессо, разбавленные молоком надежды и пенка. Помните? Да. Еще есть мокка, кофе с горячим шоколадом. Мокка – это меланхолия, густая и тягучая. И ристретто. Ристретто – это смерть. Это когда вся жизнь одним глотком выпиваешь, бросишь счет и уходишь. Китерелгән цитаталарга аваздашлыкны Алинә Хәбибуллина хикәясеннән җиңел табарга мөмкин. Бер-икесен китерим. Эспрессо ул, тормыш. Телне яндыра һәм шул ук мизгелдә уятып җибәрә. Капучино, үлеп гашыйк булу. Дөрес, егетнең үзегез уйлап таптыгызмы моны дигән соравына каршы кыз, Юк, үзем түгел, мин таралган фәлсәфәне бер төенгә төйнәп кенә куйдым, дип җавап бирә. Әгәр исендә калганнарны бер төенгә генә төйнәсә, җөмләләр башкача төзелер иде. Әлбәттә, автор билгеле цитаталарны иреклерәк тәрҗемә итә, урыны белән үз сүзләрен дә. кыстырып җибәрә, әмма аларның текстка турыдан-туры Крайнердан күчкәнлеге барыбер ачык күренә. Әйтик, мәгълүм китапта И ристретто, ристретто это смерть, это когда вся жизнь одним глотком, выпиваешь, просишь счет и уходишь. Хәбибуллинада киңәйтелгән тәрҗемә рәвешендә урын, ә ристретто, анысын үзем әйтәм, ул үлем, бөтен тормышың бер йотымда дигән сүз бу. Чынаягыңны бушатасың, акчаңны түлисең һәм авыр адымнар белән ишеккә юнәләсең. Монда берничә сүз генә читтән кергән. Шулкадәр әйбер текстка кеше хикәясеннән узганнан соң, ә сюжет оригиналь микән, дигән сорау туа. Шәхси уйлавымча, бу хикәя Наталья Крайнер әсәреннән генә этәрелеш алган. Хәер, хикәянең сюжеты турында киңәеп сөйләнерлек тә түгел, ул бик гади. Макс Фрай җыентыгына бер рецензиядә мондый юллар бар, Это исповедь от имени кофе. Хәбибуллин әсәре турында да шуны ук әйтеп була. Кофе турындагы, кешедән алынган юлларны сызып аттыңмы, хикәя таралып төшә. Кызыгы калмый. Чөнки барда әңгәмә кору алымы кофе хакындагы фикерләрне җиткерү өчен генә хезмәт итә. Аның үзенчәлекле тоелган тәмамлашы, тәмамланышы, соңгы абзацка салынган идея күңелемә Джованни Арпиноның Караңгылык һәм бал, Мрак и мед, романына нигезләнеп төшерелгән Запах женщины фильмындагы ресторанда барган күренешне китерә. Күзлектән, таяктан йөргән, атылып үләргә әзер герой кыз белән танго биегәндә, кинәт, Үзгәрә. Хәбибуллина хикәясендә исә шундый ук герой кыз белән кофе эчкәндә алмашынып куйгандай, чын сәламәт иргә әйләнгәндәй була. Әйткәнемчә, кәһвәле темада, кафеда утыручылар аша кеше психологиясен, мөнәсәбәтләрен ачу да сүз сәнгатендә бик тапталган. Аны дөньякүләм әдәбияттан соңгы елларда яшь прозаиклар татар әдәбиятына актив уздыра. Бу яхшы да, артык куркыныч та түгел, әмма алар сюжет, әдәби детальләр, вакыйга-күренешләр ноктасыннан һич югы күпмедер яңа булсын иде. Унтугызынчы-егерменче гасыр чигендә милли проза ныклап аякка басканда, тема-мотив, сюжет, геройлар галереясын сәнгати үзләштереп, чит әдәбиятлардан милли прозага күчерү уңай күренеш булса да, хәзер инде без оригиналь сүз сәнгатен үстерүне, һич югы аның уңышлы традицияләрен Һич югы милли әдәбиятыбызның уңышлы традицияләрен саклауны кайгыртырга тиешбез. Югыйсә, читләр язганнарыбызга игътибар да итмәс. Бу сүзләремне раслаганда Эльвира Миңнуллинаның Каһвәле синле авторны ялгыш атамыйммы? Каһвәле синле мин Әйе, Эльвина Миңнуллина. Әйе, Эльвина, ялгыш атадым, гафу итегез, шуңа күрә тукталып калдым. Мине дә геройларны кофега хас тәмнәр белән чагыштырудан башлана. Бу урында да охшашрак фикер кабатлыйм. Кофе белән чагыштыру, аларны тәм һәм ис буенча бәяләү китаплары әллә никадәр язылган. Әйтик, Энтони Капеллоның Ароматы кофе, Скотт Раоның Пособие профессионального баристы, Сергей Рёминның Секреты кофе китапларының исемнәре үк эчемлек сыйфатлары турында да сүз барачагын алдан ук искәртеп куя. Мәскәүдә, кайбер башка шәһәрләрдә хәтта кофе йота-йота, әлеге эчемлек турында китаплар уку бутикларына кадәр ачылган. Күзәтүләрем яңа төр кофелар чыкса да, аларны шунда ук тасвирларлар, матур әдәбиятка кертеп җибәрерләр һәм тиз арада әлеге китаплар популярлашыр дигән фикергә китерә. Эльвира туташ, Эльвина туташныкы кебек сюжет, сюжеты бик гади, геройларның бер-берсен бәяләүләре, зәвыклары, зәвык аша табышлары кече күләмле әсәрләрдә дә, хәтта сурәт, кече күләмле әсәрләрдә сурәтләнгән. Хәтта мондый романнар да бар инде. Бу темага язылган кызыклы китапларның берсе, Кристина Спрингерның Занимательная экспрессологиясе. Анда 17 яшьлек Джейн Тернер бариста булып эшләгәндә эчкән кофесы ярдәмендә кеше холкын бәяләргә һәм кайбер парларга кофе ярдәмендә бер-берсен табарга булыша. Монда да шушы монда да шушындый ук күренеш белән очрашабыз. Мини-хикәяләрне бик уйлап, игътибарлы иҗат итәргә кирәк. Эльвина, героеның кофе турында уйланып йокыга киткәнен язганнан соң, шушы абзацларга күчә. Кәһвә темасын тирән темасына тирәнтен кереп киткәч, башымда дөресне кәһвә төрләре белән чагыштыра башладым. Билгеле, ул табигате белән йомшак булган капучино түгел. Латте, раф, эспрессолар читтә торып торсын. Ә бәлки, дип, каһвәханә киштәсендә озак кына сайланып торгач, баристага эндәштем. Миңа бер Маккиато, шушы каһвәне инде күптән алып карармын, дигән идем. Сүз җебен югалттырган бу абзац укучыны аптырашта калдыра. Башта әсәр уңышсыз кыстырылган, абзац белән абзац арасында кыскартылган, абзац белән абзац арасында әллә нинди, әллә нидер булгандыр дип уйлыйсың. Аннан автор тарафыннан вакыт аралыгы махсус киселгән дигән нәтиҗә ясыйсың. Моны бу очракта алгач нокта куеп билгеләргә кирәк. Абзацның үз эчендә дә шушы ук хәл. Даими процесс турындагы фикер. Каһвәханә янында торгандагысына уңышлы ялганмый. Беренче җөмлә белән икенче арасында торырга тиешлеләре төшеп калган кебек. Авторга каһвәханә киштәсендә озак кына сайланып торгач дигән гыйбарәне уйлап бетерәсе бар. Барда сайланып тора бит инде ул, киштәдә түгел. Киштәгә куелган каһвәхәләрдә дә сайлана ала. Соңгы әсәр, Айгөл Габдрахманованың Син каһвә хикәясе. Каһвәле, син каһвә дөрес икән, чөнки кайберәүләрне хәтердән генә яздым. Син каһвә хикәясе алда телгә бәянне алганнарыннан конфликтның отышлы үстерелеше, кафеман психологиясен ачуы белән аерылып тора. Андый язмалар интернетта шулай ук җитәрлек. Над в эфире исеме белән сайт алып баручының Дневник кафеманасы, рассказ человека, у которого есть сила воли истә калган иде. Эзләп таптым. Ул иногда на меня находит мысль сократить употребление кофе и сладостей, а лучше вовсе отказаться, пить чистую воду дип башлана. Дневник кофеманага темасы белән интернет интернетка кергәч, Дневник кофемана темасы белән интернетка кергәч, тагын әллә никадәр үзара охшаш язмага эләктем. Каһвәханәдән арыну, эчү теләгеннән арынуын тасвирлаган Константин исемле егет хисап көнен беренче гыйнварда башлаган. Комсомольская правда сайтында журналист Алиса Соколова да каһвә эчү белән көрәшүен бик детальле тасвирлап биргән. Галина Гришинаның кофедан баш тарту көндәлеге бер атнага сузылган. Эчемлеккә хирыслык турындагы игезәк диярлек әсәрләр интернетта коточкыч һәм туйдыргыч дәрәҗәдә күп. Иң кызыгы, шуларда кофеның тасвирламалары бер үк төсле, берсеннән-берсенә күчеп йөри. Ә инде Идел тәкъдим иткән әсәрләр белән чагыштырып, Айгөлнең хикәясен Айгөлнең хикәясендә үзара мөнәсәбәтләргә зуррак урын биргәнлекне әйтә алам. Теле матур гына булса да, Айгөлгә дә текст синтаксисына бәйле киңәшләрем бар. Шуларның берсе, урынсыз рәвештә җөмләне каршы кую теркәгеченнән артык сүзләр кулланып башлау. Соңгы мисалны гына китерим, Кухняга чыгып, кәһвә кайнатам. Үземә түгел, кабат укырга соңга калучы, Укырга кабат соңга калучы кирәк. Каударлана-каударлана киенеп йөрүче сеңлем өчен. Ә үзем салмак кына ява торган кар бөртекләрен карый-карый бер стакан җылы су эчәм. Алдагы җөмләдә сеңлегезнең кофе эчүе турында сүз бармый. Димәк, чираттагысын аңа каршы куярга кирәк түгел. Ә монда артык. Сез кофе ясауга җылы су агызуны гына каршы куя аласыз. Ул очракта исә ә теркәгече шул хактагы җөмләләрне янәшә ялгарга тиеш. Интернетта кофе эчүченең физиологик халәтен, психологик хәлен фәнни тасвирлаган хезмәтләр, кофеманлык турында әсәрләр, аннан котылу, шул котылу процессында кеше организмында барган үзгәрешләр, күңелендәге кичерешләр, кофе эчүнең башкалар белән мөнәсәбәткә тәэсире һәм башка шул юнәлештәге язмаларның саны юк. Әдәби каймага сал да утыр. Бар кешегә керү мөмкинлеге булган интернет әдәбиятка, бер яктан, материал, тема, идея бирә, икенче яктан, авторлар, үзләре бай тормыш тәҗрибәсенә, әдәби чималга ия булмаса, каләмнәренең тапталган, кабатланган юлдан китүенә дә ярдәм итә. Бу хакта әле без безнең өчен яңа кебек Маркос Прайкның данланган җыентыгын укучылар да бик ачынып язганнар. Берсенекен генә китерим. Это сборник рассказов, объединенных лишь одним, их герои любят кофе. В конце каждого рассказа можно найти какой-то интересный рецепт этого напитка. И это единственный плюс книги. Ну ладно, не совсем единственный. Было несколько интересных рассказов, но не более пяти. Их же в книге 35. Ниндидер тәнкыйть сүзләре әйтүемә, әсәрләрнең чит ил әдәбиятындагы хезмәтләрне теге яки бу дәрәҗәдә кабатланып, кабатлану, кабатлавын билгеләвемә һәм үземә шунлыктан кызыксыз булуларына карамастан, аларның уңай ягы итеп структур яктан уйланылганлыкларын, чорны чагылдыруларын һәм прозабызда аз очраган яшь геройларны геройлары барлыгын әйтергә кирәк. Болар янәшәсендә Яшь әдибәләрнең журналда чыккан вариантлар белән генә канәгатьләнмәвен, мин күрсәткән якларга игътибар биреп, тагын бер кат әсәрләрен редакцияләүләрен һәм шул вакытта тыныш билгеләрен дә бер карап чыгуларын, алга таба чын тормышка ныграк якынаеп, үзенчәлеклерәк хикәяләр язуларын теләр идем. Рәхмәт, казый. Мин бер сорау бирмәкче булам шунда ук. Мөмкинме гаепләүчегә? Менә мин аңа сорау бирмәкче булам, аңа шушы күренеш ошыймы? Җавап бирүне тыңламадыгызмыни? Юк, менә шушы күренеш ошыймы сезгә? Ә. Мин әле сезнең нәрсә белән шөгыльләнүегезгә, шөгыльләнеп утырганыгызга игътибар бирмәгәнмен. Әлбәттә, ошамый. Ошамыймы? Менә сез әйттегез, хөрмәтле казый, әйеме? Кофе турындагы әйберләр туйдыргыч дәрәҗәдә. күп дип әйттеләр, әйме? Менә безнең милләт айныды. Менә бу Рифә Рахман, Ләбиб Лероннар буыны ул эчә торган буын иде. Шулай бит, анда Гомеремдә кеше узып ала алганым юк Мин алай сезнең итмәгез турында әле. мин буын турында әйтәм. Менә ул буын эчүче буын иде, әйме? Кешеләр эчтеләр, эчү турында әдәби әсәрләр дә пәйда булды, сәхнәгә чыгып постоянно эчү турында шаяртулар иде. Шулай булдымы? Булды. Хәзер менә милләт безнең айныды. Яшьләребез эчеп яза безнең алкогольсез эчемлекләр турында. Ә сезгә шул ошамый. Нәрсәгә шулай? Ошамый димәдем Сез мин. әйттегез, сезнең әйткән сүзегез. Бөтен кешенең Бу бер әйберне язуы, Ә, чөнки яңалыгы булмау, башка дөнья, җирдән алу. дөньяда нәрсә бар, яшьләр шундый язалар. Әмма аны үз сүзе Сезнең белән бу язарга кирәк. Сезнең буында языла исереклек турында, шулай бит? Аны әлеге хәл. Аларга ул Исереклек турында турында гына язмады. Юк, В юк. том числе язылар исереклек турында. Бер әсәр Хәзерге белән- вакытта андый әсәрләр, менә сез карасагыз, Чаян журналы шул иске буын язуын дәвам итә, әйеме? Шуңа күрә әгәр дә хәзерге вакытта яшьләр кофе турында язалар икән, моны хупларга кирәк, минемчә. Һәм сезнең болай дип язып сөйләвегез, Алар аны бит зыян бу зыян үзенчә иткән бер яза. дәгъвәт. Кыскарак тотыгыз. Турында язылу. Кыскарак тотыгыз, Менә бәхәсне. шул хакта әйтүем иде. Шуңа күрә мин моны дөрес түгел дип саныйм. Ну, Әмма минем әйткәннәремә каршы килә торган бер җөмлә дә әйтә алмадыгыз. Юк, менә Бу сез- бөтенләй минем сүзләргә түгел туры килми. Туры килми түгел, сез әйттегез, шушы әйбер ул дөрес түгел дип Дөрес әйттегез. түгел дигән бер җөмлә дә Юк, сез кулланмадым мин. әйттегез, бу оригиналь түгел, моның турында күп Әйе, бу язарга бит ярамый башка дидегез. әйбер. Күп язарга ярамый дип, оригиналь язарга кирәк. Мин бүтән яктан карарга сезгә киңәш бирер идем. Оригиналь яктан дип, монда бит инде менә бу татар сәхнәсе, татар әдәбияты өчен оригиналь. Мәсәлән, сезнең буында мин кофе турында язган бер генә әсәрне дә әйтә алмыйм. Сез үзегез атый аласызмы менә кофе турында язылган шушындый хикәяләрне? Андый хәл булмады. Булмадымы? Кофе гомумән, гомумән татарга хас әйбер Хас түгел түгел. һәм ул аракыдан да зыянлырак. Аны галимнәр дә Юк, каршы мин әйткән. Кырым татарларында әйе. Әйе, Кырым мин татарларында алар кофе җене кагылган аларга. Алар аны белә. Менә шушыны әйтмәкче, минем Әзербайҗан дустым турында бер хикәям бар иде, кофе эчүче. Мин аны төшереп калдырдым бу чыгышымда. Менә бар иде минем яшьлектә. Хәзер татарларда әмма кофе эчүгә ниндидер бер теге модага кереп баралар. Ах, кәһвә, ах, вәдә, әмма гәрчә әмма кемгә ярай, кемгә ярамый. Мәсәлән, мин җенем сөйми. Минем ашказаным кабул итми аны. Менә мин бүген иртә белән генә Рөстәм хәзрәт Хәйруллин белән сөйләштем шул хакта. Әмма ул сезгә аны Коръәннән хәдис китереп әйтә алды. Кофе турында ул китереп, кофе. Гарәпләр, гарәпләр, гарәпләр Төркиядә, Кырым татарларында каһвә ул аларның яшәү рәвеше. Ә бездә чәй. Ул бит исертә күпмедер, каһвә исертә ул. Юк, менә сез карагыз, ул Файда китерми шул зыянлы ул аракыдан. Сез мин имам сүзенә күбрәк ышанам. Әмма монда бит тема ул түгел. Сез нигәдер әдәби әсәр, әдәби Бәхәс чыгарыр өчен. Бәхәсләшә алмагач, читкә алып китәсез бәхәснең Монда темасын. марафонда туктаттык бу эшне. Алга таба. Тема түгел вообще. Сүз яклаучы Ландыш Әбүдәровага бирелә. Рәхим итегез, Рәхмәт. Ландыш. Әлбәттә, мин шушы әсәрләр турында сүз йөртермен. Каһвә турында, каһвәнең безгә кирәкме, юкмы икәнен, татар милләте өчен аның файдасы зурракмы, зыяны зурракмы, әдәбиятка нинди йогынты ясый, ул турыда соңыннан фикер алышырбыз. Яшь авторларның әлеге әсәрләре Айгөл Абдрахманованың Син каһвә, Алинә Хәбибуллинаның Ристретта, Эльвина Миңнуллинаның Каһвәле синле мин хикәяләре, Ләйлә Фаязның шигыре хәзерге заман татар әдәбияты пространствосында үзенең лаеклы урынын алырга тиеш дип саныйм. Авторларның һәркайсы хикәяләренең һәм шигыренең архитектоникасын, композициясен синестезия алымына кора, хәтта әйтергә кирәк, әлеге алым әсәрнең структурасын формалаштыра. Синестезия метафораның бер төре буларак 20 йөз башында символистлар тарафыннан киң кулланылган алым. Ул катлаулы образ тудыруның иң җиңел юлы. Модернистик мәдәният традицион тропларның сәнгати чараларына тәэсир итми башлавын тоеп, яңа тойгылар бирә торган алымнар эзли. Шул сәбәпле дөньяны тою, сизү органнарының полимодаль тәҗрибәсенә мөрәҗәгать итә, диләр галимнәр. Синестезия алымы постмодернизм эстетикасында яңа сулыш белән яши башлый. Биредә Патрик Зюскиндның Парфюмер, Макс Фрайның Кофейня книга, Джоан Харрисның Шоколад, Читра Банерджи Дивакаруниның Принцесса специй китапларын мисал итеп китерергә була. Яшь иҗатчыларның әсәрләренә кайтыйк. Биредә синестезиянең тәм органнары белән бәйлесе актуальләштерелә. Бигрәк тә каһвә тәме образның, алай гына да түгел, әсәрләрдә сурәтләнгән хиснең структурасын ачыкларга ярдәм итә. Әсәрләрнең хронотобына килик. Хәзерге заман урбанистик әдәбиятының төп атрибутларының берсе, кофейня. Каһвәханәләр 21 нче гасырдагы актив шәһәр тормышының бер символы булып тора. Заманында Россия халкын каһвә белән Петр Беренче, Европага, ягъни Көнбатышча эталон цивилизациягә тәрәзә ачкан патша таныштырган, диләр. Хәзерге заманда ул интеллектуаль тормыш атрибуты да булып тора. Каһвә эчү яшь буын өчен японнарның чәй йоласы кебек үк үз мәгънәгә ия. Ягъни ул үзбилгеләнүнең бер маркеры, яшьләр сленгының ачкыч сүзе, шәһәр субкультурасының мәдәни коды. Һәм кызлар шушы әзер кодлардан бик оста файдалана. Айгөл Абдрахманованың хикәясендә каһвә образы аша хис тасвирлана. Дөресрәге, Айгөлнең каһвә эчүдән баш тартучы мине, чынлыкта хисеннән баш тартучы. Каһвәдән аерылу газабы ул сөйгән кешедән аерылу газабы. Бу очракта каһвә, симулякр. Алинә Хәбибуллинаның хикәясендә дә каһвә образы симулякр. Ул каһвә төрләренә экзистенциаль мәгънәләр сала. Авторлар, шул рәвешле, постмодернистик эстетика кысаларында укучыларына уен тәкъдим итә. Ристретто, үлем, ди аның герое Азат. Чынлыкта ристретто, эспрессоның бер төре, ул эспрессога караганда тәмлерәк, татлырак, тыгызрак һәм шушы бер йотымлык кына каһвәдән калган тәм озакка җитәрлек. Автор әсәрендә аны аның тизлегенә, бер генә йотым булуына басым ясый, шуның аша укучыны үлемнең табигатенә игътибар иттерә һәм үлемне девальвацияли. Алга таба сүз каһвәнең капучино, латте, мокка һәм үзең пешергән дарчинлы төрләре турында бара. Тора-бара укучы сүзнең каһвә турында түгел, ә яшәү, тормыш, гашыйк булу, өмет, хыяллар, мәхәббәт һәм үлем турында баруын аңлый. Болары яшәү белән үлем арасындагы, адәм баласының яшәү мәгънәсен тәэмин итә торган категорияләр. Каһвә төрләрен символлаштырып, Алинә фәлсәфи нәтиҗәләргә юнәлеш күрсәтә. Ул финалга җитәрәк үзең пешергән дарчынлы каһвәгә рестреттоны, ягъни мәхәббәткә үлемне каршы куя. Авторлар укучы белән симулякрлар телендә сөйләшә дидек. Ягъни алар аңлы рәвештәме, юкмы, үзләре тасвир иткән хиснең реальлектәге чагылышын түгел, ә аның икенчел дәрәҗәдәге функциясен, Айгөл белән Ләйлә очрагында аерылышу газабының, Эльвинаның хикәясендә, киресенчә, егеткә булган хисне тануның мөмкин булган бер чагылышын беренче планга чыгаралар. Ягъни алар шәхес һәм аның хис-кичерешләре турында кулланучылык җәмгыятендә киң таралган массакүләм мәдәният чаралары ярдәмендә, бу очракта ул каһвә, ниндидер бер салкынлык, алардан читләшү, ягъни отчуждение белән бәян ителә. Чынбарлыкта аерылышу газабы да, Алинә хикәясендәге кебек депрессия дә башкачарак, еш кына күпкә авырырак кичерелергә мөмкин. Хәтерләсәгез, Ларс фон Триерның Меланхолия киносы бар иде, анда депрессия ул дөнья бетү белән тәңгәлләштерелә. Бу ноктадан без әлеге әсәрләрне гиперреализм кысаларында бәяли алабыз, чөнки гиперреализм көндәлек тормышка, аның предметларына, объектларга зур игътибар бирә, ә ул объектларның физик үзенчәлекләрен микроскопик төгәллек белән чагылдыра. Шуңа күрә дә кызлар каһвәнең бәләкәй генә тәме белән генә аерылып торган төрләрен аерып чыгарырга сәләтле. Ә менә эмоциональ эчтәлек, предметның, объектның асылы читтәрәк кала. Бу гиперреализмга хас әйбер. Һәм бу әсәрләрне дә гиперреализм кысаларында караганда бу бик яхшы аңлашыла. Бу исә яшь иҗатчы кызларның гаебе түгел, бу аларның агрессив цивилизациягә каршы җавабы, шушы цивилизация телендә сөйләшүе. Брендлар, имиджлар, билгеләр, тамгалар белән шыплап тулган дөньяны мәгънәлерәк итәргә омтылышлары. Эльвина Миңнуллина хикәясендә исә каһвә метафора чагыштыру функциясендә кала. Әйе, бу әсәрләрне традицион кысаларда анализлап, аларны алардан традицион образларны эзли башласак, без каһвәчеләрне авылның чишмә суына, мәтрүшкәле сөтле чәйгә хыянәт итүдә, чит каһвәне үз итүдә, шулай итеп, милли тамырларны корытуга өлеш кертүдә гаепләргә тиеш булабыз. Кызлар каһвә белән генә түгел, аның төрле тәмнәре белән дә син дип сөйләшәләр. Әмма игътибар итегез, бу татар кызлары безнең чулпылы, калфаклы кызларыбыз кебек үк түзем, максатчан. Айгөлнең героинясы, мәсәлән, барыбер үзенекен итте. Тыйнак, шул ук вакытта тәвәккәл, Алинәнең Камиләсе, Ләйләнең лирик герое кебек. Раф кебек татлы, йомшак, каймак салсаң, бөтенләй тәмле, Эльвинаның героинясы кебек. Укымышлы, алар университетта укыйлар. Исхакыйның мөгаллимәсе Фатыйма кебек фидакарь милләт җанлы. Мәсәлән, Айгөлнең героинясы, ул татар редакциясендә эшли, ул хезмәт итә. Шул ук вакытта монда аларны яклап тагын әйтәсем килә, бу әсәрләрнең авторлары да, нәкъ Фатыйма кебек, алар, мәсәлән, Ильвина белән Ләйлә, алар бүгенге көндә татар теле укытучылары, татар теле һәм әдәбияты, һәм алар мәктәптә эшлиләр һәм турыдан-туры халыкка хезмәт итәләр. Айгөл белән Алинә дә Казанда татар мохитен булдыру өчен шушындый оешмалар якынрак. Ә нишләмәк кирәк? Аларны гаепләгәнче, өлкән буынга үзенә уйланырга кирәк. Без аларга нинди чишмәләр калдырдык соң? Шуның өчен дә бу әсәрләрне мин татар әдәбиятында бик вакытлы язылган, үз урынын табарга тиешле әсәрләр дип саныйм. Бу җәһәттән минем Милли китапханәгә, Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафега Әсәрләрне популярлаштыру буенча бер тәкъдимем бар. Әлеге әсәрләрне аерым буклет форматында бастырып чыгарып, матур дизайн белән әдәби кафеда, кофейняларда каһвә эчкәндә укыр өчен кунакларга тәкъдим итәргә кирәк. Сорау мөмкинме? Әгәр менә шул ук Хәбибуллинаныкын алыйм инде бу очракта, үзегез дә әйттегез сез аны, чит әйберләр кофедан, кофега карамаган фикерләрдән башка юк дип. Әле аның чит булган өлеше дә мин сезгә нәрсәгә аваздаш икәнен әйттем. Әгәр инде шушы кофе турындагы фикерләр Крайнердан алынган икән, хәтта аңа менә ми берәр сүз, берәр сүз генә кыстырган икән, һәм ул аны Крайнердан алынганын да әйтмәгән икән, анда әйтеп куярга да буладыр иде. Юк, мин моны Крайнердан алдым да, ятладым диергә була иде, башкача үзем кулланам хәзер диергә була иде. Әгәр үзенеке әйбер калмый икән, Без шушы дәрәҗәдә, сез әйткәнчә, әдәбиятка зур яңалык алып килгән дип, аңа зур шундый бәяләр биреп, аны китапларга кертергә тиешме? Икенче як, аннары сез дә менә әле генә бәхәстә кубарып киткән Рәмис иптәш тә әйтте, безнең бит мактаган өлеш сезнеке белән минем туры килә. Архитектоника, структура бер төсле дисез, ә яхшы дисез, мин дә яхшы дидем аны. Әмма мин эчтәлектә нәкъ аныкы дигән әйбер тапмадым. Кофе сыйфатламалары бөтенесе сүзгә сүз табырга була менә эзләп, интернеттан. Сүз, әгәр кешенең хикәядә үз өлеше юк икән, ул инде әдәбият өчен бик, сез әйткәнчә, кирәклеме безнең әдәбият өчен? Менә сез әйткәнчә, без әгәр аларны сүзен сүзгә кабатлый дип әйтәбез икән, боларны постмодернистик әсәрләр эстетикасында карыйбыз һәм постмодерн дәверендә язылган, ә бу чорга интертекстуальлек хас, реминисценцияләр хас, шуңа күрә бу әйберләрнең әсәргә аңлы һәм аңсыз рәвештә, аңсыз рәвештә кабасын ясап әйтәм, кереп китүе ул табигый. Аннары соң шунысы да сөендерә, барлык кофе сөючеләр дә, димәк, бер үк юлдан бара икән. Мәсәлән, мин уйламыйм, Алинә менә сез санаган авторларның барысын да укыгандыр дип. Айгөл дә нәкъ Мин шулай бит сөйли. мисалны китердем, сүзгә сүз тыңламагыз мине, Крайнерны укыдым һәм параллель рәвештә укыдым авторны. Сорауга җавап бирергә ярыймы? Мөмкин булса. Менә сез әйтәсез, бер үк төрле кабатлый дип, әйеме? Ну, кофеның төрләре, тәме бит инде ул шул. Аны, мәсәлән, мин эчәм икән, ул кофены мин аны баллы дип, анда бүтән кеше эчә икән, аны бит инде әче дип әйтә Мин алмыйм. әйткән җөмлә белән Тәме, әйтәсезмени? Юк, беренчедән, анда автор үз сүзен әйтә, кемнәндер ишеткән идем дип әйтә. Шулай бит инде, ул анда, монда әйтелеш бар. Ә кофеның тәме ннән башка монда кабатланган әйбер мин, мәсәлән, күрмим. Мин монда, ну, ул аны бит инде исендә калганчы кабатлый һәм шул хакта әйтә. Булдымы? Сорауларыгыз беттеме? Карагыз, бармыйм мин. Менә сез әйтәсез постмодернизм эстетикасы. Әлбәттә, мин менә галим буларак аны постмодернизмны ничек аңлыйм? Бездә аны, ого, яңгырашын күрәләр дә, шәп әдәбият турында әйтә бит бу диләр. Мине постмодернизм әдәбиятын иҗат итүче дип атадым, мактанып йөрүчеләрне беләм мин. Постмодернизм бит ул күтәрелгәннән соң төшеш дигән сүз. Без төшешне Шулай итеп, күтәрелгәннән соң әдәбият, гади тел белән аңлатканда. Без артка китешне, чигенешне мактап утырырга тиешмени инде? Мактап утырмыйбыз, без аны аңларга тырышабыз. Ярар, бу инде безнең буыннар ярышына әверелеп бара бу инде. Безнең, без карт буын, сез яшь буын, димә. Әлбәттә, сез безне җиңәчәксез анда. Трибиретталар белән, черветталар белән, димә. Без андый сүзләрне аңламыйбыз да. Әйе, артта калган буын инде без. Сүз гаепләү ягыннан Шаһит Ләбиб Леронга бирелә. Рәхим ит, Ләбиб. Мин инде монда Рифә бик җентекле рәвештә сөйләп чыкты, Рифә ханым. Мин анда вообще чын-чынлап килешәм. Аның кабатлыйсым килми, ләкин менә мин уйлануларымны Чыгып уйлануларына чыгып шушындый бер күренеш, бу безнең әдәбиятта генә түгел, эксперимент. Бу минем боларны эксперимент әсәрләре дип саныйм барыбер, ничек кенә теләсәгез дә, чөнки бездә хәзер ул театрда да шушы күренеш бара һәм башка жанрларда да, шул ук рәссамнарда да булсын, элек-электән килә инде ул. Ничектер яңалык әйтәм, хәзер моңа мөмкинлек бар, беренчедән. Менә шушы эксперимент ясарга мөмкинлек бар, ул да булса интернет. Интернет аша мөмкинлек алу бар. Безнең авторлар, без менә теге, элек интернет булмады, ничектер халык арасыннан, халыктан ишеткәннәрдән чыгып әсәр язырга тырышадыр иде безнең чор язучылары. Уйлап чыгарган очракта да шушы табигый, реалистик булсын өчен дип тырышадыр иде. Ә хәзер пьесалар алабыз икән без, кайсыдыр театрларда барган яшьләр язган пьесаларда, анда интернеттан алынган күпмедер очракта вакыйгалар килеп чыга. Хәтта безнең өлкәннәребез дә, язучылар, әгәр дә бер шәхес турында язырга алына икән, материалларны интернеттан ала да һәм ул үзе дә сизмәстән плагиатлыкка кереп киткән очраклар да бар. Аны күп кеше әле белеп бетерми, ләкин шулай укучыларыбыз бар менә монда. Мин беләм. Рифә кебек укучыларыбыз бар, чөнки бәлки укымаслар дип язучылар да була торгандыр. Менә бу инде бер шушындый эксперимент. Бу әйберне үтәргә тиеш. Яшьләр бигрәк тә моны үтәргә тиеш инде. Алар инде бер чор булды, бер 5-6 ел элек. Үлем турында урындыкларга менеп, теге ниләр асып, баулар алып шигырьләр укыдылар инде. Ул әйберләрне алар үтәргә тиеш. Дип уйлыйм мин, үтәләр дә алар. Аннан соң барыбер ахыр чиктә шушы реализмга кайтып төшәләр барыбер әсәрләрендә. Булды безнең чорларда, алдагы чорларда да, Рауль Фәйзуллиннар чорында да ак шигырь дип язып карадылар. Кыска шигырьләр, бер җыллык шигырьләр дип тә язып карадылар әле. Өч төрле өч юллык шигырьләр дип тә язып карадылар. Хәтта безнең бервакытны Илдар абый белән Рөстәм Мингалим, Нияз Вәлиев дигән шагыйрь бар иде. Бар хәзер дә Чаллыда. Менә өч юллык шигырь яза Нияз Вәлиев. Менә моны күтәрә кирәк, менә шушындый шагыйрьләрне күтәрә кирәк дип язып чыктылар да, мин укып чык, укымаган килеш. Егетләр, мин әйтәм, мин моны бүген төнлә кайтам да, кич иртәгә унлап килеп бирәм сезгә өч юллык шигырьләрне. Аны утырып язу бернәрсә тора. Мин менә бүген миңа кайтып ятам икән кофе турында. Мин болардан камил кофе турында әсәр язарга мөмкин. Язам да мин аны, язам да мин аны, язам да. Чөнки мин аны интернетка кереп тормыйм, мин аны. Юкса бу эпигонлык булачак. Эпигон булмый, мин аны интернетка кереп тормыйм, ләкин, ләкин минеке анда теге кофе дип теге яратам дип әйтеп, мәхәббәт турында шигырь язмыйлар дип әйтәләр бит. Яратканыңны яратам дип әйтмичә дә мәхәббәт турында әсәр язып була. Менә шушы. Ә монда, безнең монда теге сюжетлар, нигә образлар, безнең бит әсәрдә гадәттә кеше булырга тиеш. Ләкин монда миңа калса, боларның бөтенесендә дә үзендә кофе. Кәхвә төп монда герой, һәм алар аны идоллаштыралар дип әйтик инде, әйеме? Идоллаштыру, фанатикларча идоллаштыру дип кабул итәм инде мин моны бу очракта. Шуңа күрә менә Бу бер-берсен кабатлау. Мин моны укыгач, бер-берсен рәттән укыгачтын, боларга тема бирелмәде микән? Каһвә, латте, анда тагын исемнәре, шундый Харьков исемнәре биргән, шуларны кулланасыз да, егет белән кыз булырга тиеш, мәхәббәт темасы, һәм сез инде, дип уйлаган идем башта. Дәрестә яздыралар. Ләкин боларның даталары инде төрлечә булгач, инде алар андый язылмаган, яки бер-берсенә подражание дә булган, русча әйткәндә, ияреп язырга тырышу, ошату рәвеше дә булырга мөмкин. Менә мондый ошатулар бер вакытны килеп чыга. Мин бер вакытны театрларга йөргән вакытта бер театрга көн саен йөри башладым да, гаилә белән дә әйтик, үзем дә барам. Көн саен бии башладылар театрда. Спектакль. Киләм бииләр, киләм бииләр. Мин әйтәм, мин спектакль карарга киләм. Ә монда миңа чыгалар да бииләр, төркемләп тә бииләр, икешәрләп тә, берәмләп тә бии. Мин концертка килгән кебек тоела башлады мин филармония театрына килгән кебек, филармониянең концертлар залына килгән. Чөнки бииләр дә бииләр. Менә шуның шикелле ул теге аерым-аерым караганда бу авторлар һәммәсе дә теге бәлки үзенчәлекле итеп була теге. Башка әсәрләрне белмәсәк. Башка әсәрләрне белмәсәк. Алина, чөнки чынлап та менә бу син әйткән Алинәләрне без аның теге Иделем акчарлагында бер төркем килгән утызлап Хикәя арасыннан без Алинәнекен күрәбез. Аның теге теле күпмедер дәрәҗәдә камил булуы белән аерылып тора. Аннан соң көтелмәгән тема булуы белән теге без инде аны югарырак алабыз. Чөнки кемдер анда сурәтли, сурәтли, теге сүз боткасына чыга алмый да кайбер яшьләрнең таба алмаган. Алар инде теге интернетлардан эзләп атапламаганнар, күрәсең, теманы һәм алар шуның белән калганнар да. Менә болар шуңа күрә гран-прилар инде шулай килеп чыга да ул. Ләкин Алинәләрнең аның чыпчыгы да булсын, ни дә булсын, аның теге барыбер таланты нисе үзен үзе сиздерә. Аларның бу әйберне үтүе табигый, болар аны үтәчәкләр. Кайтып төшәчәкләр, барыбер киләчәктә. реалистик әсәрләргә. Һәм Равил абыйның әйтә торган сүзе бар, һәм бу минем дә аның кебек сүз әйтә торган сүзем бар. Ул да булса татар язучысы икәнсең син, татар язучысы булып син яшь язучы булып тотынгансың икән каләмгә, синең әсәреңдә татар рухы булырга тиеш. Татар менталитеты, син шушында нәрсә әйтергә тиешсең үзеңнең милләтеңне син күтәрү мәсьәләсендә. Алайса безнең күп кенә әсәрләр китте хәзер теге милләтсез әсәрләр һәм алар теге интернационализм рухы белән Теге тегесе анда, аннан соң аңа исем табу бик җиңел, паппаньергизм дип, аны безнең кайбер галимәләребез шушы темалар белән чуарлап бетерәләр дә, тегенең башлары ката, безнең кайбер язучылар, ой, шәп әйтте, мин шушы стильдә язам икән дип, үзенең нәрсә, нәрсәсен язмаган килеш. Безнең шагыйрьләр арасында Рәшит Гәрәйне син авыл турында шәп язасың дип, мактый-мактый шул басу арасына кертеп җибәрделәр дә Рәшит абыйны, шуннан чыгара алмадылар. Нинди шәп шигырьләр, бүтән темага язган булыр иде. Евтушенколар белән укыган шагыйрьне борып кертеп җибәрделәр безнең Кырдан чыкмады. Бөтен шигырьдә арыш та болай, арыш та болай бәйләнеп кайта кала башлады соңга таба. Менә аңлыйсызмы шушындый юлны? Әгәр дә без менә мактыйбыз икән, каһвәдә молодец, каһвәдә молодец. Ул икенчесендә ул инде башка эчемлек турында яза башларга мөмкин. Башка нәрсәне күтәрер һәм булмаганрак тема дигән әйбер китә башлый һәм менә әкрен генә килергә мөмкин, безнең татарга да килеп керә, милләтенә дә баласызлык дигән әйбер килеп керә башлый. Менә моны пропаганда йөртә башладылар алар тора-бара, әгәр дә вакытында тәнкыйди сүзләр булмаганда. Бала тапмау дигән әйберләр, үз көнен үзең күрү. Чөнки болар бөтенесе дә Западтан килә, Көнбатыштан килә, интернеттан килә. Ә интернет бик ул теге каты әйбер, теге йогышлы әйбер. Менә шуңа күрә мин инде үз вакытында Каләм әһелләре, яшьләр бигрәк тә, шул талантлы булулары белән дә бигрәк, алар талантлы балалар. Бүген болар бөтенесе талантлы кызлар алар, үзләре, алар яза беләләр. Һәм әкренләп менә шушы ничектер барыбер милләткә йөз белән борылырлар дип уйлыйм. Барыбер син нинди генә әсәр язсаң да, менә без бит грузиннарның притчаларын ниләрен карыйбыз әйме, ул шундый икенче төрле менә анда ул аларның нинди теге мәгънәле әсәрләр дип әйтим инде. Шуңа күрә яшьләр сез аның язылу рәвешенә, өслүбенә үзгәрергә мөмкин. Өслүб. Сез инде яшьләрчә рухта бирегез. Мин бер бернинди кар. Кофе турында сюжетны Кофе, тормыштан әй, алыгыз, тормыштан алып, языгыз. әллә нәрсә языгыз. Тормышта бит Алинә кофе Никита да сюжеты бер дөнья. сукыр, сукыр малай белән нәрсә дә китереп чыгарып, полностью бөтенләй әллә нәрсә эшләп була дигәндә ул сукыр егет белән. Әлбәттә. Анда тематика бар. Һәм менә шушы минем күрәсем килә башка менә шундый әйберләр. Бездә теге, ничек дип әйтим инде, Кофе дигән әйбер дип менә сүз әйтеп алды. Аракы эчкән буын дип чынлап та заманында теге ул заманы ул теге булды. Менә бу сездән алдагы буын, сезнең буыннарында Фанта буыны ди дигән сүз чыкты. Кока-колалар дигән буын сүзләр чыкты. Алар да эчеп карадылар, Кока-коланы да, Фантаны да эчеп караучылар булды, ләкин аның белән әллә кая китә алмәсләрен аңладылар бугай инде. Хәзер инде кофега дигән каһвә дип әйтә башладылар. Каһвә Каһвәне акыллы халык бар, шимбә халкы, еврей халкы. Алар каһвәне, чын каһвәне алалар. Күз алдында ясатып алалар каһвәне. Мин алар белән 86 нчы елны Пицундада утырдым, шул, шул халыклар белән. Менә моның хәтле кофе эчәләр алалар, алаймы? Шушы кофены алар, синең белән сәгать тугызда утыра ул, төнге, әй, көндезге бергә хәтле дүрт сәгать эчә ул аны. Менә шушы дүрт сәгать эчә, шушында бөтен акыллы фикер, әллә нәрсә тупланган, әллә нәрсә сөйләшә. Дүрт сәгать менә моның хәтле кофены, каһвәне. Ә хәзер менә моның хәтле эчәләр, бусы эчә, монысы. Ул бит сәламәтлеккә бәла торган, сез нәрсә эчкәнен үзегез белмисез бит әле. Сез нәрсә икәнен белмисез бит әле, аракының. Безалкогольный сыра дип, алкоголсыз сыра дип эчертәләр кешеләргә, ул спиртлы сыра. Шуның шикелле сез бит эпи алалар хәзер, эпигә хәзер нинди химикатлар кушмыйлар. Сөт әйберләренә нинди химикатлар кушмыйлар. Ә сез тек кофе, кофе дип, тек кофега дан җырлау. Һәрбер нәрсәне уйлап бетерергә кирәк, дип әйтәм инде. Бер тапкыр язылган бит кофе турында. Аның инде бөтен кеше бергә, кеше бөтен кеше бергә яза башлый икән, ул инде агым дигән сүз, течение һәм шушы монда судның төп эше, суд эшендә каһвәчеләр эше дип әйтелү, ул үзен үзе аклый бу очракта. Беттеме син? Бетте. Алга таба сүз яклау ягыннан шаһит Рәмис Латыйповка бирелә. Әйдә, инде син сөйләп бетердең бугай. Мин әле башламадым да. Теге шешәңне соңыннан чыгарасың. Юк, шешә дә анда эчендә су иде, мин аны махсус әзерләдем. Мин аракыдыр дип уйлаган идем. Ну, сез уйлаганыгыз бик әйбәт булган. Мин аны күрсәтергә теләдем. Менә ничек итеп сезнең Аңладык, без аны аңладык. Дәвам ит. Яхшы. Менә беренчесе, мин бу әсәрләр турында. Сез мине бүлдерәсез, башка бер кешене дә бүлдермәдегез. Бу гаделсезлек. Казый чират буенча, ул чират буенча килә. Мин әле сөйли башлагач. Казый чират буенча. Казый сүз биргәнче, син кысылдың сразу. Мин рөхсәт сорап. Менә миңа сүз бирдеме, сөйләдем. Хәзер тыелам. Беренчесе, мин, мәсәлән, мондагы кабатлау дигән әйбергә тагын бер тапкыр фикеремне әйтим иде. Монда кабатлау дигән әйбер ул кофены тәмнәре буенча гына һәм сез әсәрне төбенә, асылына, аның фәлсәфәсенә ан күрмәгәнсез дип уйладым мин. Менә Нинди мин шундый фәлсәфә? нәтиҗәгә килдем. Кофеда бит Бу инде кофены бөтенләй сез аны соңгы абзацын укысагыз, ан ул әсәрдә менә шушы яшьләрнең фәлсәфәсе. Сез үзегез әйттегез, яшьләр менә без ул буынны аңламыйбыз дип. Мәсәлән, мин аны аңларга тырыштым Ничек һәм аңламасын аңладым. дип кем әйтте? Ну сез әйтәсез бит, Мин анда әйтмим. кабатланган Мин үзем сорыйлар утырып сездән яхшырак аңлыйм. Ну сез мине бүлдермәгез, алайса. Миңа Менә әйтегез. сез сез әйтәсез бит, менә сезнең әйткән сүзегез бар. Сез чагыштыру китердегез кофеның тәмнәре буенча гына. Ә менә мондагы бу әсәрнең азагындагы шушы сөйләшүне һәм фәлсәфәне кыз анда кем белән сөйләшкәнен аңламыйча да сөйләшә һәм шуңа да карамастан, кем белән сөйләшкәнен аңламый, егетнең кем икәнен һәм ул егетнең кем икәнен аңлагач, шушы кофе соравы, мәсәлән, мин аны үзем шундый бер оригиналь сюжет дип Бу саныйм. хакта махсус сөйләдем, тыңламыйсыз икәнсез. Юк, сез бу хакта Мин мондый әйбер Бер нәрсә шуны туктатыгыз әле, дәвам итегез. Мин күрмәдем, мәсәлән. Сез Нәрсә? нәкъ шушындый әйберне Астына мин сызып күрмәдем. бирәм мин сезгә. Сез Сөйләгән әйбер. һәм мондагы сезнең әйткән менә бу җөмләләрдәге ниндидер теге сез әйтәсез чатаклыклар дип. Мин ул чатаклыклар дип аны күрмим, мәсәлән. Билгеле, кайберәүләре генә бар. Ә менә менә мәсәлән, анда кофе яндырды дигән сүзне мин аны, мәсәлән, үзем кабул итәм, ниндидер бер күчерелмә мәгънәдә әйтү дип кабул итәм. Чашка, чынаяк турында сүз бара, кофе түгел. Чынаяк яндыра дигән. Мәсәлән, чынаяк ничек яндырмасын? Әйдәгез, кофе салабыз да тотып карагыз, яндырмый Пешерә. икән. Ну, пешерә, это, ансы аның туры мәгънәсендә әйткән сүз. Ә монда ул яндыра дип әйтергә тели. Кешенең йөрәгенә тиярлек итеп әйтә. Минем фикеремчә, бу менә шулай. Мин аны шулай кабул итәм, һәрхәлдә. Сез ничек кабул иткәнсез? Аннан соң, мәсәлән, мин әйтмәкче булам, менә бу әсәрләр, алар менә бүгенге заманның, менә бүгенге яшьләрнең, бүгенге әдәбиятның, бүгенге тормышның чагылышы. Сез аны, сезгә ул әйбер ошыймы, юкмы, әмма бүгенге без нинди тормышта яшибез, яшьләр нинди тормышта яши, шул тормыш ул шуның чагылышын без күрәбез менә шушы тормышта. Һәм менә, мәсәлән, Ләбиб абый әйтә, әйеме, милли рух булырга тиеш дип әйтә. Ул әсәрләрнең татар телендә булуы һәм татарча чыгуы, ул яшьләрнең татарча язуы, ул инде милли рух. Бөтен кешедә алар сез нәрсә әйтелмәгән васыять язсыннар. Гафу, гафу, ул рус телендә чыкса, ул милли булмый инде ул. Миллилектән чыгып. Аны укымыйлар да русча чыкса, изелеп беткән башка кешедә булган хикәя. Юк, нәрсә сез анда һәрберсендә, мәсәлән, ниндидер түбәтәй кигән кеше килеп керергә Кирәк, тиешме? не не обязательно русча әйткәндә. Сез- Сез шулкадәр кешенең фикерен Без бик капкалы. гадиле аңлыйсыз икән, үзегезне үзегезне теләп тормыш буенча, әсәр буенча Мин сине сөйләгез. яратам дип әйтмәскә дә мөмкин әсәрдә, әгәр дә мәхәббәт турында язса икән. Сез ничә Аңлашыла. Менә миңа да әйтмәгән дигән әйберләрне астына сызып күрсәтәм сезгә. Мондый әйбер юк иде анда. Ник Юк, сез сез сез. Юк, мин моны әйтмим, мин моны әйтмим. Шул инде Юк, юк, киткән мин моны башына. әйтмим. Киткән бу әйбер юк бит анда бу әсәрдә. Менә сез әйткән менә бу әйбер анда юк. Тагын бер укыгыз инде алайса. Мин аннан цитаталарны өзеп алып китерәм икән, Юк. копировка белән. Нәкъ шуның шикелле түгел. Аннан соң менә монда әле күптән түгел белән Фейсбукта шундый бер бәхәс чыккан иде бит, әйеме? Әдәбиятта читтә бәхәс Әгәр яшәсен. дә әсәр ниндидер кабатлана дип, сюжетлар кабатлана дип сүз чыккачтын, безнең Ркаил Зәйдулла әйтте. Бу нәзирәчелек диде. Бөек безнең язучыларыбыз әйткән сүзләр. Шундый бәхәсне сез аны Нәзирә һәм кабатлау икенче әйбер. Шигърияткә карый. Икенче әйбер хәтта жанр формаларын белмисез. Сез әйт, мин сезгә әйтергә телим, бер үк әйбер бу ул бит инде әсәрдә булырга мөмкин. Сез аны ничек менә әйбәт Әсәр уйдан уйга нәрсәдер Уйдан уйга әйбер түгел. икән, кешедән алына икән, әйме? Килешми. 80% цитата буларак бара икән, ул инде белмим. Буйдан буйга андый әйбер юк, анда сез китердегез ике Әзрәк, әзрәк, ну, озын озынлыгында бар бит укырсыз. Юк, сез мондый әйбер, мин мондый чагыштыру Сезнең күрмәдем. бит инде Һәм тагын бер әйбер. Әдәбиятны белмәгәнегез гаепле түгел. Юк, менә сез хәзер минем белән талашып утырасыз, мин бит сезнең бер сүзегезне дә бүлдермәдем. Монда бит әдәбиятны белү белмәү турында сүз бармы? Мин үземнең фикеремне әйтәм, ә сез минем Тыңлыйм, тыңлыйм сезне. Шулай бит? Тыңлыйм. Һәм менә тагын бер әйбер, сез менә кофены зыянлы дидегез, кабат кофега әйләнеп кайтсак инде. Солтан бит инде бер заманны Осман империясендә шундый хәл булган, кофены тыйганнар. Мәхмүд IV, ялгышмасам, 17 гасырда. Ул аны ни өчен тыйган? Чөнки алар кешеләр җыелышып, кофе гәпләшеп, үзара теге тере аралашу вакытында солтанга каршы нәрсәдер уйлап чыгаралар дигән фикердән чыгып тыйган. Менә хәзер бит яшьләрне әйтәләр, алар телефонда гына утыралар, бернинди тере аралашу юк дип әйтәләр. Ә менә без бу әсәрләрдән күрәбез, тере аралашу бар һәм шушы тере аралашу вакытында кеше үзенең күргәнен яза икән һәм нәрсәдер фантазияли икән. Моның нәрсәсе, мин монда бернинди теге фаҗига күрмим. Сез инде теге кофе тыйган Госманлы солтаны рәвешендә хәзер кофе ул зыянлы дип монда сөйләп утырасыз. Сезнең өчен, әйе, кофе бәлки зыянлыдыр. Сез әйткәнгә аракы зыянлы дигәнгә генә, сез бит гел әдәбияттан читтә бәхәсләшәсез. Әдәбияттан читтә түгел Аракы ич. бутылкасы китереп бәхәсләшәсез. Шуңа җавап рәвешендә әйтелгән сүз бит. Сез текст белән бәхәсләшегез әле әз генә. Сез сезнең әйткән сүзләрегезгә ул җавап әйтә, сез үзегез әйттегез шундый сүзләрне. Сездән соң әйттем мин аны. Юк, сезнең сүзегездә Бу бар, кофе текстта аннан да бар. зыян, зыянлырак ди. Кофе зыянлы дип текстта бер сүз дә юк иде. Монда мондый теге оригиналь әйбер юк дип әйттегез сез. Текстта оригинальлек юк дидем. Монда аракы турында сүз Сез бармады. дүрт әсәрне, сез дүрт әсәрне, мин әйтергә телим, яшьләр алар язалар, нәрсә күрәләр, шуны язалар. Монда теге дүрт әсәрне сез күрсәтергә телисез, менә бөтен яшьләр шуның турында гына язалар дип. Мин моның белән килешмим. Андый сүз булмады. Дәвам итегез. Юк, дүрт әсәрләрнең күп булуын, бу күп дип Кофе әйтергә турында гына теләмим. яшьләр яза дигән сүз булмады. Юк. Дәвам итегез. Мин бетте. Ага. Бик әйбәт, рәхмәт чыгыш ясавыгызга. Инде хәзер нәтиҗәгә безнең вакыт барымы? Беттеме әле, юкмы? Тиз генә җаваплыйбызмы, әллә бераз тагын бәхәсләшәбез? Ә, бит әле сүз бирәсе бар. Гаепләнүчеләргә сүз бирәбез дә башта. Кемнәр инде? Айгөл. Айгөл, әйдә әле. Кыска гына тота. Гатишсең. Хәерле көннәр. Гаепләүчеләргә дә, яклаучыларга да, казыйга да бик зур рәхмәт фикерләр өчен. Фикерләр күп була, кешеләр күбрәк булган саен фикерләр дә төрлерәк. Һәрбер фикернең үз урыны бар дигәндәй. Монда яңгыраган фикер дөрестән дөрес. Бу үзенә күрә буыннар бәрелешенә әйләнеп калырга мөмкин, чөнки сез фикерләгәнчә без фикерләп бетермибез әлегә. Киләчәктә бәлки башкача булыр. Әлегә каһвә темасы, каһвә ул минем көндәлек тормышым, чөнки мин кофены эчемлек буларак та яратам, аны халәт буларак та яратам һәм әлеге халәт белән бәйле рәвештә туган ситуацияләрне дә яратам. Шуңа күрә бу минем реаль тормышым, мин шуңа күрә моны бүгенге көн тормышы дип язган идем. Язманы мин яратам. Ул миңа үземә бик ошый. Сез әйткән фикерләр белән кайберләре белән килешәм. Стилистик хаталар мәсьәләсендә әйе, анда урыннар бар, төзәтергә кирәкле урыннар бар. Аны кайтып укыган саен аңлыйсың кайда нинди хата барлыгын. Аларны кабат аерым кайтып сөйләшергә мөмкин. Гомумән алганда, әйттем бит инде, кайбер фикерләр белән килешәм, кайберләре белән юк. Ничек кенә булса да, бу язма шәхсән минем өчен урынлы, шәхсән минем өчен яшәргә хаклы. Мин аны язмыйча китәлмим, мин аны яздым хәзер. Рәхмәт. Тагын шул судта мин сиңа аны Әлинә Хәбибуллина. Әйдә, Әлинә. Хәерле көн барыгызга да. Сезнең фикерләрегезне тыңладым. Шулай ук кайберләре белән килешәм. Ләкин килешеп бетмәгән моментлар да бар. Мәсәлән, шул ук башка бер текстның минем хикәядә урын алуы бу интертекстуальлек, бу күренеш әдәбиятта бар һәм аның урын алырга хакы бар дип саныйм. Ә каһвә мәсьәләсенә килгәндә, бу шулай ук мин үземнең хикәямдә бүгенге көн героем тасвирладым. Үзем каһвә белән бик мавыкмыйм. Ләкин минем яшьтәшләрем арасында каһвәгә бик мөкибән киткән, мөкибән киткәннәр шактый. Һәм шуңа күрә, әгәр дә мин бу хикәямә каһвә образын керткәнмен икән, мин башкаларны, үземнең тирәдәгеләремне әдәбиятны укырга, әдәбиятка тартырга теләдем. Чөнки, мәсәлән, мин аларга әйттем, менә каһвә турында хикәя яздым дип. Һәм шактый гына яшьтәшләрем миннән бу хикәяне сорап алды. Һәм шуңа күрә шул рәвешле мин башкаларны да, бигрәк тә яшьләрне кыска жанрга хикәяләргә тартырга теләдем. Ә шул ук стилистикага килгәндә, әлбәттә, мин аны үзем дә беләм. Шулай ук кире кайтып укыганда алар әле берникадәр вакыт үткәннән соң кире кайтып укыгач та алар яхшырак күренә. Һәм аларны да киләчәктә яхшыртырмын дип өметләнәм. Рәхмәт, рәхмәт. Калган безнең Эльвина Миңнуллина юк бугай. Без алар белән туры элемтәсен Ләйлә. Фаяз, Фаяз да юк. Әйе, тагын, тагын кемгә сүз бирмәдем. Әйе. Әйе, шуның белән тәмам була бугай инде. Әйе. Аннан бер-ике сүз мин дә әйтим. Язып, шпаргалка язып килгән идем мин монда. Мин тел ягына, ягъни сүзләр, читтән кергән сүзләргә менә монда гына үзебезнең сүз бар килеп булган очраклар очрый биредә, мин шул турыда әйтмәкче булам. Айгөл Габдрахманованың Син каһвә атлы хикәясе. Коллегалар дисез. Менә генә һөнәр яшьләр дигән сүз тора бит инде. Күзләремне көчкә ертып ачтым. Беренчедән, күзләрем түгел, күзем. Менә бездә инде күземне ачтым дибез инде. Монда менә очки, урыста очки, бездә күзлек. Урыста инде шаровары, ә бездә чалбар. Ягъни берлектә ул. Менә бу парлы әйберләрдә бу татар теленең кануны, әйеме? Бөтен уйларым синең турында дигәндә, синең тирәдә, синең хакыңда дигән матуррак җөмлә корып булыр иде. Синсезлегемне кабул итәргә теләмәгән җанга да каһвә кирәк. Менә. Синсезлегемне кабул итәргә теләмәгән җанга да каһвә кирәк. Мин аны аңлыйм. Димәк, каһвә дә җан, җан да каһвә тели. Синсезлегем дигән сүз татар телендә мин очратканым булмады. Синсезлек. Синнән башка дигән әйбер бар. Синнән бүтән кемне сөясең дигән әйбер. Менә монда уйларга кирәк бу турыда. Мин катгыян әйтмим, үзең уйла. Эчемдәге патриот каны кайнауга түзә алмыйча чынаякны читкә этеп җибәрде. Мин моны аңлыйм мин менә, Рәмис әйтмешли, мин аңлыйм, яшь, яшьне аңлыйм, ләкин именно татарча түгел бу, теге витиеватый телдә языла. Эчемдәге патриот. Башкачарак аңлатырга кирәктер дип уйлыйм. Чәй, чәй, чәй кайнар, пештем, чынлыкта исә чәй Түзеп булмаслык ачы һәм күптән суынган иде. Пешкән булгач инде име, бу образныйдыр инде име, үзе салкын дип әйтә. Әгәр парфюмер булсам, хушбуй ясау остасы, исле май ясаучы дип тә алыштырып булыр иде. Әйе, мин шулай әйтә идем, мәсәлән. Менә сез яшь язучылар, име, Мөмкин кадәр татар сүзләрен кулланырга тырышыгыз. Ә читтән кергәннәре белән түгел. Яки тәрҗемәсен үзегез уйлап табыгыз. Син, синсез дә яши алам, синнән башка да яши алам. Синсез ул инде без тебя дән калька. Синсез түгел. Канга каһвә дозасы җитми. Дозаны алмаштырып буламы? Микъдар. Иә. Канга каһвә микъдары җитми. Аннан соң кофе дип язасыз, каһвәханә дип бер җирдә бар ул. Әйбәт. Каһвәханә кафе. Стадий, стадиясен, чорын, дәверен, мизгелен, баскычын. Телефон клавиатурасы, телефон төймәләре, сәләтләре һәм башка. Менә ничек тә булса качарга кирәк телне, телнең сафлыгы турында кайгыртабыз бит инде без. Без инде шулай булгач, без пурист рәвештә телнең сафлыгы турында кайгырта ич. Мөмкин кадәр чит сүзне кулланмаска. Аннан аннан заявка килде бит, заявка. Йөрәк кушты. Куш, кушу дигән сүз бар, заявка. Заказ дигән сүз куштым. Куш, кушу дигән сүз. Мин чәйгә куштым әле, чәй алып килергә куштым. Менә шушындыйрак сүзләрне кулланырга тәкъдим итәм мин сезгә. Мин закон түгел, мин катгыян сөйләмим сезгә, үзегез уйлагыз. Берни дә түгел. Ничего дигән сүздән тәрҗемә берни дә, һични дә түгел, кирәкмәс һәм башка төрлеләр. Алинә Хәбибуллинага күчәбез. Ристретто атлы хикәясе. Кәттә генә киенгән Камиләнең хушбуе. Кәттә генә киенгән. Кәттә ул зур дигән сүз инде, үзбәк теленнән ул. Кәттә дигән сүз. Зур, менә аны да алмаштырырга кирәк. Манзара дигән сүзне әйттеләр. Манзара ул панорама дигән сүз бит, табигать манзарасы. Иреннәр кинәт кенә ярым кояш кебек җәелеп китте. Шигърилек юк. Ярым кояш Җәелеп китте менә ул җәмсезлекне һәм ул сатирада кулланыла торган авызын җәеп утыра инде. Дигәннәр. Җәелеп киттек. Иреннәр, матур хатын-кыз иреннәре турында сүз бара бит инде. Җәелеп китми ул. Ни. Савыттан түгелмәсен өчен бер генә минутка да читкә китәргә ярамый. Савыттан, ну, каһвә түгелмәсен өчен дә савыттан, савыттан түгелә инде ул, каян түгелсен ул? Савыт дигән сүз монда алмаштырырга кирәк. Иске, ләкин үз чынаягына салып, иренгә тигерергә һәм эчәргә. Иске дигән сүз ничек аңлатыр? Иске өтек, ләкин үз чынаягына салып иренгә тигерергә һәм эчәргә. Аңламадым. Мин әңгерәрәк. Ләйлә Фаязны үпкәләдем шигыре. Бу турыда булды. И анда да ниләр бар. Мәсәлән, инде соң кат кабатлыйм. Соңгы тапкыр, соңгы кәррә кабатлыйм. Соңгы таба тәкрарлыйм дигән сүзләр бар. Менә бу ниләр, кат дигән сүз. Бөтенесе кулланыгыз сез. Тәкрар, кабат, инде кәррә дигән сүзләр. Сөтле кайнарда Эльвира Миңнуллина Каһвәле синле мин атлы хикәясе. Сорауны ишетмәмешкә сабышып. Кайда хата? Салышып кирәк. Сабышып диләр, башка әйберләр юк. Салышып диләр. Менә бутыйсыз, без олырак язучылар да бутый. Сабышып бар, бар салышып. Йоклаганга салышып ятты да тыңлап ятты. Кылана. Йоклаганга салышып симулирует. Инде бер күзеңне йоклаганга салышып. Ә сабышып авыруга сабышты. Баласының кайгысыннан авыруга сабышты. Салышты. Башкача. Шул нотада таралыштылар. Нинди нотада? Шул нотада таралыштылар. Шул рәвешле таралыштылар, яки шул шәкелдәме, ничектер башка сүз кулланып. Шигырь тексты белән киләләр прозага. Шулай дип уйлыйм. Язучы, мөгаллим, мөхбир, тел галиме буласы кеше килгән кешегә мин киңәш итәм. Хәзердән үк хәлегездән килгәнчә ике тарафлы сүзлекләр җыегыз. Яки, әйтик, казахча-русча, русча-казахча, үзбәкчә-русча һәм бөтен, бөтенесе дә, төрки телләрдә дә. Кирәге чыга, килеп алып кына карыйсың. Без дә теркелмә мәгънәләр эзли мин алардан. Хәсән Сәриян мәрхүм әйтә торган иде, узган гасырда, гасырларда җигүле атның ничә сум торган, ә бу сезгә кагылмый икән. Әнә ни, ат, менә без ат казанган дибез, әйме? Ул дөрес түгел. Ат казанган булырга тиеш. Исем казанган. Ат ул атланып йөри торган әйбер. Ат исем. Менә моны бөтен язучылар, карты да, яше дә, булачак туасы да шушылай бутый. Сүзлеккә кергәнгә авыр, аны да төзәтәләр. Ул ялгыш әйбер ул. Чайкалу бар, чайпалу бар. Каплан чайпалды димме, чайкалдымы? Чайкалу, исерек кеше чайкалып бара. Менә теге аракыны Рәмис чыгарды бит. Шуны эчкәннән соң да чайкала. Исерек чайкалып бара, чайпалмый. Ә су чайкала. Су чайпала. Менә бу боларны белергә кирәк. Оша, аннан шул ук охшады, ошады дигән сүзләр инде. Ошады булса бит он понравился, охшады булса похож. Менә шушылай. Менә нәрсә име? Хикмәт нәрсәдә? Менә яшьләргә. Без инде үттек. Без бер нәрсә дә булдыра алмадык име? Сез булдырырга тиеш. Ләкин сез бездән искелекне алырга тиеш, яңалыкка барыр өчен. Ә менә абстракт ниләр бар бит, рәссамнар бар име, абстракт. Алар дан казаналар. Ләкин алар башта реаль реаль рәсемнәр ясый. Рембрандтларны карагыз, ни аннан соң карагыз теге Академик рисунок. Менә, менә име бөтен нәрсә иң башта карандаш белән төшереп өйрәнәләр дә, име кирәк икән җанлы итеп ясап куялар, ләкин ул абстракция, шуннан ул дан яулый. Сез менә шулай булырга тиеш. Сез бөтен тарихны өйрәнеп, татар телен өйрәнеп, ныклап өйрәнеп, сез модернист булырга тиеш. Шушы нигездә модернизм. Ә моннан башка модернизм була алмый. Менә монда тарих, белем, беренче гасыр татар дәүләте кайчан корылган, бөтен беренче татар сүзе кайчан язып, язып калдырган тарихта, ул моннан 2030 2030 ел элек татар сүзе язма рәвештә калган. Безнең гасырга хәтле 209 нчы елда беренче татар дәүләте корыла. Безнең гасырга кадәр. Менә шушыларны өйрәнгәннән соң башка дин, мәсәлән, ни, фәлсәфә, динне өйрәнергә кирәк. Исламны гына түгел, бөтен диннең дә фәлсәфәсен өйрәнергә кирәк. Фәлсәфә дип монда сүз чыкты. Пока мин фәлсәфә күрмим бу шигырьләрдә. Үзе яза ул. Пока мин фәлсәфә күрмим. Фәлсәфәне булдырыр өчен ата-ананың фәлсәфәләрен өйрәнгәннән соң ә сез үзем үзегезнең аерым фәлсәфә. Әйтик, Кутуй, Гадел Кутуйлар себерке тагып йөргәннәр. Диге, әллә инде модернистлар инде. Футуристлар, футуристлар инде, имажинистлар. Алар инде мунча себеркеләре тагып йөргәннәр инде. Ләкин алар аннан кире кайткан. Пока әле менә сез мунча себеркесен тагып йөрисез. Шәрә гәүдәгә галстук тагып йөргәннәр. Май маена май маенда майда май дип язган. Менә ни Пушкин французча яза башлый иң беренче. Урыс теле ул мужик теле дип игълан ителә. Французча яза башлый дип эсседә. Соңыннан аңлый радионы, Арена радионың аркасында аңлый да кире кайта һәм ул шуның белән даһи татар, рус телен коткарып калганы белән даһи ул. Рус теленә бит бик яшь тел ул, 250 ел гына әле аңа. Тукай ни өчен име популярлык казана? Ул муллалыкка укыган, динне белгән. Мәдрәсә бетергән. Шуңа күрә без дә шулардан үрнәк алып, бөтен нигезне корыйк, нигезне корыгыз, менә белемне корыгыз да, аннан соң модернистка күчәрсез. Рәхмәт сезнең тыңлавыгызга. Сиңа да рәхмәт, сиңа да рәхмәт, сиңа да рәхмәт, барыгызга да рәхмәт. Менә тәмам. Мин хәлем авыр, егетләр. Күренеп тора. Әйе. Көчкә сөйләп тоттым дигән шикелле. Ни? Карарны сиңа укытырга кушырмын. Салып ал да тиз генә. Салып ал да тиз генә. Казый. Хөкем карары. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге һәм Илер журналы каршындагы Татарстан әдәби суд утырышы, яргулау утырышын казый Рабит Батулла катнашында бер төркем яшь иҗатчыларның, аерым алганда Айгөл Габдрахманова, Алинә Хәбибуллина, Ләйлә Фаяз, Эльвина Миңнуллиналарның каһвә темасына багышлап язылган әсәрләрен тикшерде. Әлеге суд эше каһвәчеләр эше, Солтангалиевчылар эше, Буа эше, җидегәнчеләр эше булды заманында, дип исемләнеп тарихта кереп калачак. Әдәби суд, әдәби яргулау түбәндәге хөкем карарын чыгарды. Бу әсәрләр тәҗрибә шәкелендә язылган, һәм ахырда үзләре дә аннан баш тартмый дип уйлыйм. Һәм тел ягыннан нык тикшерелергә тиеш. Аннан соң инде алга, алга таба тәнкыйть. Аны сез инде бер тәнкыйтьче дә тыңламагыз. Мин сезгә шулай әйтәм. Син үзең ничек барасың, ал. Бу карт тәреләргә ышанмагыз, әйме? Барыгыз бар. Яки син инде тәнкыйтьнең кирәген алып, шуны үзләштереп, риза булып, Алга таба китегез. Кайсысы сезгә җайлы? Кайсысы сезгә җайлы, шул юлны сайлагыз. Рәхмәт. Яргулау тәмам. Менә күмәк бер фотограф төшерсәк булды.